Исәмесез көннең түп яңалыклары белән эфирда Татарстан хәбәрләре, бүген студияда Фәнис Камал. Чыгарылышына гадәттәгечә ТАССРның 100 еллыгы вакыйгаларын барлаудан башлыйбыз. 1913 елның 23 июлендә татарның танылган улы Мәсгуд Латипов туа. Атаклы композитор, дирижер, профессиональ татар музыка сәнгатенә нигез салучыларның берсе. Бөек Ватан сугышында катнаша, 360 дивизияның тынлы оркестрында җитәкли, яу кырында җырлар, маршлар иҗат итә. Ата-аналары сугышта һәлак булган балалардан тынлы оркестр оештыра. Гомумән бу көн татар халкына көчле шәхесләр биргән. 1923 елның бу көнендә Мәхмүд Гәрәев туа. Ул татарлар арасыннан армиядә беренче генерал, тарих һәм хәрби фәннәр докторы, профессор, Россия фәннәр академиясе президенты иде. Мәхмүд Гәрәев Көнбатыш һәм 3-нче Белорус фронтларында сугыша, 2 тапкыр яралана. Аннан Совет-Япон сугышы, Әфганстан, Якын Көнчыгыш. Аның хәрби карьерасы СССР кораллы көчләр генераль штабы җитәкчесенең урынбасарына кадәр барып җитә. Ул узган ел мәрхүм булды. 1997 елның 23 июлендә Биләрдә Хуҗалар тау янындагы изге чишмәне ачалар. Бу урынны төзекләндерү буенча зур эш алып барыла. Электән бу урынга халык тәнгә сихәт, җанга дәва эзләп бөтен Татарстаннан килгән. Хәзер исә бүгенге көн яңалыкларына күчәбез. Бүген безнең программабызда. Казанда бүген эшлекле сәфәр белән Игорь Комаров булды. Ул кайсы объектларда була һәм нинди белдерүләр ясады? Гөлназ Сайфетдинова. Кәрәзле элемтә баганасы, низах каланчасы. Станем, ляжем под эти трубы и страну не разрешим. Күрше белән күрше арасында ни өчен кара мәче узган? Бу хакта Рәмзилә Гафиятуллина. Лаеш районының Яңа Алан авылында су кытлыгы. Это сегодня еще идет по-божески, потому что на улице вчера прошел дождь. Эссе җәй көнендә су җитмәүнең сәбәпләре турында Илдар Сафиуллин. Яшь хәрбиләргә яңа таләпләр. Удобно тем, что не нужно далеко ехать. Татарстанда хәрби уку йортларына абитуриентларны кабул итү кампаниясе башланды. Коронавирус пандемиясе быел нинди үзгәрешләр керткән? Айза Шаймардан килеште. Бүген Казанда эшлекле сәфәр белән Россия президентының Идел буе федераль округындагы тулы вәкаләтле вәкиле Игорь Комаров булып китте. Ул көн дәвамында Татарстан президенты катнашында беренче эшлекле очрашу уздырды һәм республикада тормышка ашырыла торган зур проектлар белән дә танышты. Безнең ишек алды Кабан урынын тәртипкә китерү зур Казан буҗрасы төзелеше. Тулырак Гөлназ Сайфетдинова. Кабан күле ярлары инде берничә ел игътибар үзәгендә. Бүген монда барган үзгәрешләрне вәкаләтле вәкил Игорь Комаровка Рөстәм Миңнеханов күрсәтте. Кайтабызмы? Кайтабыз. Сезне көтеп утырабыз. Нәрсә? Айдагыз президент белән. Хәзер төзекләндерүнең икенче чираты. 2 яңа участокның озынлыгы Ходый Такташ урамыннан Назарбаев урамына кадәр һәм Иске Татар бистәсендә Мәрҗәни урамы буенча 2 чакрымга якын. Бу урында эшләр тәмамланганнан соң күлнең 2 ягында да фитошистарту каскадлары, амфитеатр, гамаклар, спорт мәйданчыгы, яшелләндерелгән территория, пикник парк, велоюллар һәм велопарковкалар барлыкка киләчәк. Үзгәрешләргә казанлылар да сөенә. Яңа төзәтелгән күпер. Йөрүчеләргә дә, ял итүчеләргә дә, семьялар белән ял итүчеләргә, гаиләләргә дә, балалар өчен дә бик кирәкле. Для туристов будет удобней, потому что на данный момент обогнуть это озеро с детьми проблематично составляет. Безнең ишегалды программасы барышы белән дә танышты Игорь Комаров. Бигешев урамында башкарылган эш мисалында. Бу территория 3 ишегалдын үз ишенә алагаларның барысында уртак сквер берләштерә. Бик матур двор. Быел Татарстанда шул рәвешле барлыгы 1000нән артык ишегалды тәртипкә китереләчәк. Алда Игорь Комаров белән Рөстәм Миңнеханов маршрут буенча Горький Әмәт паркына килделәр. Ул гади бер урман иде. Мәйданы тәртипкә китерелеп, гаилә белән ял итү урынына әйләнде. Монда Игорь Комаров эко-йортта булды, кафелар эшчәнлеге белән танышты. Аңа республиканың иҗтимагый киңлекләрне яңарту проектларын тәкъдим иттеләр. Удивлен был и, конечно, много таких. Мондый үзгәрешләр һәр вакыт күңелгә ятышлы була. Сездә уңайлы шәһәр мөхитенә дә игътибар зур. Менә хәзер урманда басып торабыз. Күрәм, әллә ни катлаулы эш башкарылмаган, әмма алар яшәүчеләр өчен бөтенләй башка шартлар тудыра. Уңайлы. Бу тәҗрибәне башка төбәкләргә дә таратырга кирәк. Тагын бер зур проект Зур Казан боҗрасы. Куркынычсыз һәм сыйфатлы автомобиль юллары илкүләм проекты буенча трамвай юлларын үз иченә алган 4 полосалы юл булачак. 30-му мы запускаем кольцевое движение трамваев. Уже это кольцо замкнется.
Ну и в ближайшие 2 года мы очень рассчитываем, что мы полностью будем замыкать кольцевое движение автомобильного транспорта. Это очень сильно разгрузит центр нашего города. Игорь Комаров катнашында бүгін күзгі сайлауларға әзірлік бойынша кеңешмәдә узды. Ул бездәге әзірлекне югары бәяләвен журналистларга җиткерде. Есть основания считать, что на Сайлаулар тиешле дәрәҗәдә узар дип әйтергә тулы нигез бар. Барлык оештыру мәсьәләләре вакытында башкарыла. Җаваплы оешмалар тыгыз элемтәдә эшли. Bir көнлек визит нәтиҗәле булды. Сәнәгать үсеше дә читтә калмай. Эйдес компаниясендә булып, Игорь Комаров монда җитештерелүче медицина эшләнмәләре белән танышты. Аларның продукциясе Россия буенча шулай ук чит илгә дә чыгарыла. Гөлназ Сайфетдинова, Игорь Романов, Ринат Сафин, Яңа гасыр каналы. Татарстанның социаль-икътисади үсеше турында бүген Игорь Комаров белән Рөстәм Миннеханов икәүдән икәү калып сөйләштеләр. Очрашу хөкүмәт йортында узды. Игорь Комаров Казанда бүген караган проектларга үз бәясен дә бирде. Алда торган башка мөһим бурычлар турында да сүз барды. Цифрлы технологияләрне милек өлкәсендә ничек уңышлы файдаланырга була? Бу хакта бүген хөкүмәт йортында Рөстәм Миннеханов, Игорь Комаров һәм Росреестр башлыгы Олег Скуфинский фикер алыштылар. Иннополис университеты вәкилләре кунакларга Татарстанның 4D моделен һәм Идел-Буй округында хуҗалык эшчәнлегендә күзәтү системасын тәкъдим итте. Аның ярдәмендә урман, кырларның торышы, көнкүреш калдыкларын чыгаруны күзәтеп була. IT вуз проектларын мәгълүматны цифрлаштыру һәм милеккә бәя биргәндә кулланырга ниятлиләр. Заманча технологияләр киләчәк тормышны да уңайлырак итәчәк, хәтта эшмәкәрлекне дә эшкуарлык юнәлешенә кертелгән инновацияләр Digital Week халыкара форумына әзерлек кысаларында бүген шул темага онлайн фикер алыштылар. Аны Егор Шипицын алып барды. Белгечләр белән инвестицияләр кертүдә Россия һәм чит ил тәҗрибәсе турында сөйләштеләр. Сакланып калган бизнесны үзгәртер өчен яшь компанияләргә ни эшләргә кирәклеген дә карадылар. Төп игътибарны акыл мөмкинлегеннән файда алу һәм шәхси фикерләрне оешмалар үсешендә отышлы куллану юлларында бирделәр. Куйдырмыйбыз, безгә Казанның Нагорный бистәсеннән мөрәҗәгать иттеләр. Монда яшәүчеләрнең күпчелек мобиль элемтә каланчасы куйдыруга каршы чыккан, күршеләрнең берсе оператор белән килешү төзеп, аны үзенең ишек алдына куярга ризалык биргән диләр. Башкалары бу корылма сәламәтлеккә зыян сала дип саный. Операторлык оешмасы бу фикер белән килешми, әлбәттә. Халык яшы сыйфатлы элемтә сорый диләр. Дөрестлек кем ягында? Рәмзилә Гафиятуллина шул хакта. Улица локатором, первый переулок. Приехали антенну устанавливать. Ничек килгән булсалар шулай китәләр дә. Машиналарны юлына халык каршы төшә. Менә бу кадрларда алар телефонына төшерелгән. Если даже еще привезут вот эти трубы, мы станем, ляжем под эти трубы и все равно не разрешим это делать. Сәбәбе элемтә каланчасы бистәдә яшәүче берәү аны үз территориясына куйдырырга ризалык биргән. Ә күрше күлән белән киңәшеп тормады диләр. С нами не хочет взаимодействовать. Ул безнең янга чыкмый, сөйләшмий, бер тапкыр чыккан иде, бу сезнең эшегез түгел диде дә битте китте. Имеш аңа аренда өчен түләячәкләр, аның акча эшлисе килә. Ему сказали, будут платить. Аңа ай сайын 15 мең түләп торырга ышандырганнар дип ишеттек. Ул безнең каршы булуыбызга карамый да, инде 2 тапкыр өенә барып сөйләшүгә чакырдык, чыкмый, сөйләшми. Монда яшәүчеләр үзләренең сәламәтлекләре өчен борчыла. Каланча торак йортлардан нибары берничә метр ераклыкта. Говорят, что это вредно. Бу зыянлы дип беләм, нурланыш тарата бит ул. Эшчеләр үзләре үк без мондай станцияләрне гадәттә кырда куябыз диләр. Элемтә операторы исә каланчадан бер зыян да юк дип белдерә. Аны урнаштыруның санитар нормалары бар. Алар үтәлгән, экспертиза үткәрелгән, Роспотребнадзордан рөхсәт алынган дип ышандыралар. Бу каланчадан бер зыян да юк икәнен халык аңласын иде. База станцияларын кулланышка тапшырганчы без рөхсәт документлары алабыз. Эшләргә тәҗрибәле подрядчы оешмалар җәлеп ителә. Безне ишетсеннәр иде, халык белән уртак тел табарга телибез. Бу очрак турында Роспотребнадзордагылар хәбәрдар булып чыкты. База станциясенә кына шушы урынга урнаштыру алар белән килештерелгән. Әле март аенда ук. Баксаң, бер-ике генә катлы өйләр төзелеп киткән торак пунктларда мондый каланчалар кую тыелмаган икән. Антеннаның биеклеге сәламәтлек өчен куркынычсыз биеклектә. Менә без шушылай санитарно-эпидемиологическое заключение биргәнбез икән. Димәк, ул, базовая станция дөрес итеп, проекты дөрес итеп ясалган аның. Ул биеклектә куелган базовый станцияның оста яшәгән кешеләргә зыяны юк. Зыян юк, файдага гына дип өсти оператор. Мондый каланча белән бистәгә югары сыйфатлы элемтә килә.
Министерство получает очень много обращений. Элемтә сыйфатыннан зорланып, халыктан шикаятлар күп килә. Мондый база станциялар элемтә сыйфатын яхшырту, интернетның тизлеген арттыру өчен кирәк. Шуңа да бу юнәлештә без элемтә операторлары белән тыгыз элемтәдә эшлибез. Элемтә операторы халык белән очрашып барлык сорауларга җавап бирергә җыенла. Тагын шундый очраклар булса, каланчаның законлымы юкмы икәнлеген өйдән чыкмыйча да тикшерергә мөмкин. Бөтен мәгълүмат Росреестр һәм Роспотребнадзор сайтында. Багана куйгач элемтә сыйфаты яхшырырмы, вакыт күрсәтер. Тик әлегә каланча куючыларны гына түгел, күршеләр бер-берләрен дә ишетми. Рәмзилә Гафиятуллина, Вероника Гайнетдинова, Айрат Нәҗипов, Марат Зайдуллин, Вадим Ларионов, Яңа Гасыр каналы. Битне юсаң эшәргә калмый, ашарга пешерсәң яшелчәләр сусыз кала, мунча ягып керү күптәнге хыялга тиң. Лаиш районының Яңа Алан авылында су кытлыгы, каланчадан су килмәгәч, кайберәүләр шәхси хуҗалыкларда скважина казыта. Аннан чыккан суны да сыйфатлы дип әйтеп булмый. Су җитмәүнең сәбәпләрен исә безнең иҗат төркеме ачыклады. Вот любуйтесь на воду. Монда гомер итүчеләр суның чыннан да яшәү чыганагы булуын яхшы белә, аны тамчылап җыялар. Әле бүген краннан, самавырдан аккан кебек булса да килә, чөнки яңгыр яуды. Ирина Станкевич кул астындагы барлык савыт сабаларны су белән тутыра. Эссе җәй аенда юыну, ашау ишедән тыш яшелчәгә дә сибәсе бар. Мне кажется, монда яшәүчеләрнең күбесендә насослар бардыр дип уйлыйм. Су булган чиракта алар газоннарга сиптереп яталар. Авылда 150 йорт бар. Монда гомер итүчеләр күп түгел, ә менә җәен ял итәргә кайтучылар бихисап. Су җитмәүнең сәбәбе дә шул. Ихтияҗ зур булгач, су каланчасының басымы җитмәй. Кайберәүләр җирне бираулап су алырга мәҗбүр. Огурцы полить нечем. 30 суты җир кыярларга да су сипкән юк. Мунча ягып керү турында әйткән дә юк инде. Причина, она банальна. Моның сәбәбе гади. Су чыгару каланчасының куәте аз. Шуңа ул җиткерә алмый. Анда ике насос тора дип әйтәләр, ә файдасы сизелми бит. И приходится брать насосы, покупать. Менә шуңа үзебезгә насослар сатып алырга туры килә. Ә нигә кирәк ул артык чыгымнар? Ул суны бит чистартканнан соң да эшәргә яраклы түгел. Ә түләү сыйфатлы су бәясеннән. Су каланчасы менә шундый хәлдә 2018 елда ул сауфтан чыккач яңасын куйганнар. Тик хәл уңай якка үзгәрмәде диләр. Лаиш районы хакимиятендә белдерүләренчә, авыл көннән-көн зурая, ә су басымы җитми. Изначально мощности были. Аның куәте даими яшәүчеләргә исәпләнгән иде. Хәзер тагын 27 кеше теркәлгән. Әмма хәзер яңа скважина төзү буенча проект смета документлары әзерләнә. Хәзерге вакытта мондый мәсьәлә республиканың башка районнарына, мисал өчен Буа Петречкә дә хас. Аларда бу проблеманы өлешләп үзара салым һәм грантлар хисабына хәл итәргә уйлыйлар. Лаиш районыннан Илдар Сафиуллин, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Республикада вируслы үпкә ялкынсынуы белән авыручылар саны арта. Татарстанның сәламәтлек саклау министры урынбасары Владимир Жаворонков менә белгечләр хәзер сыйфатлы тикшерү алып бара башлады дип аңлата. Андый авыруларны ачыклаганда компьютер томографиясын актив кулланалар. Барлык үпкә ялкынсынуы очракларының 8% вируслы. Тын юлы авыруы белән интегүчеләр хәзер шикле пациентлар булып карала. Аларны җентекләбрәк тикшерәләр. Строительство этого комплекса является уникальным. Яңа диагностика җиһазлары Казанда төзелә торган Республика йогышлаулар хастаханәсенең яңа корпусында да булачак. Бина август азагында ачылыр дип көтелә. Графиктан калышмыйбыз. Проектның модели пандемияның икенче дулкыны килсә дә, башка чираклар булса да, күп пациентлар кабул итү мөмкинлегеннән чыгып эшләнде. Рөстәм Миннеханов быелгы Корбан бәйрәмен оештыручылардан һәм анда катнашучылардан саклык чараларын төгәл үтәүне сорады. Бу хакта бүген Казан Кремлендә җиткерделәр. Лилия Галимова сүзләренчә, бәйрәм намазын ачык һавада уздырырга, өлкән кешеләргә гаеткә бармау киңәш ителә. Корбан бәйрәме 31 июльдә узачак. Гает намазы мәчетләрдә иртәнге 4 яртыда башланачак. Татарстанның 55 урынында Корбан чалу урыны билгеләнгән. Татарстанда эшсезләр саны 73 меңнән артып киткән икән. Бу инде бик зур күрсәткеч дип әйтергә кирәк. Чагыштыру өчен ел башына ул 10 мең була. Килеп чыккан хәлгә пандемия сәбәпче. Шул ук вакытта эшсезләр армиясенең саллы өлешен соры хезмәт базарындагылар тәшкил итүе мәгълүм. Бүген бу хакта журналистларга Татарстанның социаль яклау министры Эльмира Зарипова сөйләде. Эшсезләргә нинди түләүләр каралган, республика авыр хәлдә калганнарга ничек булыша? Рәмзилә Гафиятуллина шул хакта. Наш ресторан закрылся, и на данный момент из-за периода самоизоляции я не могу устроиться по специальности. Һәм кешеләр республика буенча 25 меңгә җыела. Алар пандемия аркасында эшсез калган. Хөкүмәт ярдәм кулы суза башлагач, торы хезмәт базарындагылар да күләгәдән чыга, чөнки пособие алыр өчен бер кычак белешмә җыеп йөрисе юк. Ул 12 мең сумнан артык. Хәзер аны республикада 74 меңгә якын кеше ала. Я зарегистрирована как самозанятая и являюсь фотографом. В связи с режимом самоизоляции и запретом массового скопления людей я не могу производить свою трудовую деятельность.
Хәзер хәл бераз тотрыкланды ди министр. Атна сайын якынча 1000 кешегә эш урыны табыла. Уртача хезмәт хакы 30 меңнән алып 35 меңгә кадәр. Вакансиялар 1 март белән чагыштырганда 2 тапкыр артык. 40 мең республика буенча гына вакансиялар. Һәм инде без күрәбез, ул 2 эшсезлек кешегә 1 вакансия туры килә. Яннарым. Җаннарым. Пандемия аркасында авыр хәлдә калганнарга республика җитәкчелеге кул сузды. Ярдәм янәше акциясе буенча 2 ай эчендә азык-төлек тутырылган 210 мең дана тартма таратыла. Игелекле эшне бизнес кына түгел, гади халыкта күтәреп алды. Бер пенсионерлар гаиләсе, алар менә беренче көннәрдә 300 маска үзләре ясап безгә китерделәр. Без аларны мохтаҗ булган гаиләләргә тапшырдык. Балалар һәм картлар йортларын ябык режимга күчергәч, кайберәүләр 2 ай ярымга эш урынында кала. Мондыйларны Эльмира Зарипова каһарманнар дип атады. Акча түгел, эш дип җанатучылар. Чөнки ул вакытта өстәмә түләүләр булачагын берәү дә белми әле. Социаль юнәлешкә быел моңа кадәр күрелмәгән сумма юнәлтелде. Бу беренче чиратта баласы булган гаиләләргә кагыла. Кемгә нинди ярдәм каралганын махсус сайттан белеп булачак. Нинди аларга ярдәм, социаль яктан нинди ярдәм күрсәтелә икән бер платформада. Яңа платформа ел ахырына әзер булырга тиеш. Путин бирә торган 10 мең сумнан тыш баласы булганнарга башка төр ярдәмдә каралган. Әйтик, айлык керем бер кешегә 9450 сумнан артмаса, һәр бала өчен өстәмә акча түлиләр. Дөрес, аның башка чикләүләре дә бар. Әйтик, гаилә зур йортта яшәп, әле күптән түгел генә яңа машина алган икән, мондыйлар пособиягә өмет итә алмый. Рәмзилә Гафиятуллина, Илшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы. Сез Татарстан хәбәрләре программасын карыйсыз, алдагы минутларда. Стрижи командасы Казандагы авиация тормышы белән танышты. Этот самолет — это вершина производственной мощности Советского Союза. Данлыклы учучылар командасы белән экскурсиядә Илдар Сафиуллин да булып кайтты. Кызыклы табылдык. Урта гасырларда ул районнарда кеше яшәү урыны булган. 1000 еллык мәйданында барган җир эшләре вакытында нәрсә тапканнар һәм әлеге әйбернең тарихи кыйммәте бармы? Бу хакта тулырак Рания Абдрахманова. Татарстан президенты вазифасына кандидат итеп теркәлү өчен үзәк сайлау комиссиясенә документларын бүген Рост партиясеннән Олег Коробченко тәкъдим итте. Аңа кадәр 20 июльдә монда Рөстәм Миннеханов документ китергән иде. Исегезгә төшерик, быелгы президент сайлауына 5 сәяси партия үз вәкилләрен чыгарды. Миннеханов белән Коробченкодан кала тагын 3 вәкил әлегә документ китермәде. Үзәк сайлау комиссиясендә Гадел Россиядән төбәк бүлеге советы рәисе Альмир Михеевны, Россия коммунистлары партиясеннән Альфред Валиевны һәм ЛДПРдан кандидат Владимир Сурчиловны көтәләр. Республика президентын сайлау 13 сентябрьгә бердәм тавыш бирү көненә билгеләнгән. Россия үзәк сайлау комиссиясе Түбән Кама округыннан Дәүләт думасына өстәмә сайлауга тагын 2 сәяси партиянең кандидатлар исемлеген раслады. Россия коммунистлары партиясеннән Николай Барсуков, Социаль гаделлек коммунистлар партиясеннән Леонид Стражников. Моңарчы 4 сәяси партиянең кандидатлар исемлеге кабул ителгән иде. ЛДПРдан Андрей Колосов, Бердәм Россиядән Олег Морозов, Гадел Россиядән Илнар Сираев, КПРФтан Альберт Яхудин, Василий Коротких үз-үзен тәкъдим иткән. Россияның хәрби югары уку йортларына Татарстаннан 1000 абитуриент гариза биргән. Быелгы кабул итү кампаниясе яңа шартларда уза. Узган елларда абитуриентлар үзләре төрле шәһәрләргә барып документларын тапшыра торган булса, быел исә кабул итү комиссиясенә гаризаларына яшәгән төбәктә үк калдырырга мөмкин. Булачак хәрбиләр ничек сынала соң? Айзат Шаймарданов күреп кайтты. Булачак хәрбиләр социаль араны саклап кына йөгерә. Юлда бер үк вакытта 2дән артык йөгерүче булмаска тиеш. Бу пандемия тудырган чикләүләр. Давай, Никита. Физик әзерлекне хөкемдарлар генә бәяләми, алар исә барысы да фото, видеога теркәлеп бара. Һәм бу бер дә юкка түгел, бу быелгы форматның нәкъ үзенчәлеге дә. Чөнки югары уку йортларында абитуриентларны кабул ителгәндә нәкъ шушы фото-видеоларга карап бәяләячәкләр. Физик әзерлекне тикшерүдән тыш психологик әңгәмә, медицина тикшерүендә шушында узалар. Бердәм дәүләт имтиханын вузлар айрым үзләре караячак. Бу ире яңа формат. Моңа кадәр абитуриентлар кайда укырга теләвенә карап, шул шәһәргә барып үзләре документ тапшырырга һәм сынауларны шунда узарга тиеш иде. Быел исә киресенчә, күчмә төркем комиссиясе төбәкләргә килеп үзләре кабул итә. Башка шәһәрләргә барып йөрергә кирәкми, шуның белән уңайлы. Бүген бөтен имтиханнарны биреп бетерәм дә, кичкә буш калам. Татарстан егетләренең бер өлеше Казантан училищесын сайлаган. Абруйлы уку йорты. Аңа ерак барып йөрмәскә дә була. Мечта детства. Бу минем балачак хыялым. Кичкенәдән
танклар белән кызыксынам. Шулай ук әтием дә хәрби, шуңа бу юлдан китәргә булдым. Казан танк училищесына быел 130 укучыны кабул итәчәкләр. 60 абитуриентов это на сегодняшний день. Бүген Татарстаннан 60 абитуриент Казан танк училищесына документларын тапшырды. Безнең уку йортына бөтен Россиядан киләләр. Безнең быел бер урынга 4 кеше дәгъва кыла. Быел кызлар да актив. 51 гүзәл зат тормышларын хәрби дөнья белән бәйләмәкче. Лилия Миннекаева хәрби тәрҗемәче булырга хыяллана. Потому что я очень люблю свою родину. Мин ватанымны бик яратам һәм үземнең бөтен тормышымны ватанга багышлыйсым килә. Барлык абитуриентларны да районнарда ук коронавируска тикшерәләр, тест алалар, температура үлчиләр, кан басымын тикшерәләр. Яңа чикләүләр булуына карамастан, яшьләр арасында хәрби булырга теләүчеләр кимемәгән. Значит, около 1000. Татарстаннан 1000 тирәсе абитуриент җыелды. Дөрес, без аларны коронавирусның таралуына да, егетләрнең сәламәтлегенә дә карыйбыз. Шуңа да 600 алып 1000 кешене тикшерәчәкбез. Абитуриентлар кабул итүне югары уку йортлары үзләре хәл итәчәк. Хәрби уку йортларына кабул итү кампаниясе 5 августка кадәр дәвам итәчәк. 15 августта исә кемнең кайда укырга керүе инде билгеле булачак. Айза Шаймарданов, Рамзел Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Казанда бүген гомумән хәрбиләр көне диярсең, башкалага Россиянең иң көчле һәм уста авиация төркеме стрижи очучылары килде. Алар шимбә көнне Казан күгендә авиа тамаша күрсәтәчәк. Бүген исә очышлардан буш булган көнне авиация институтына юл тоттылар. Данлыклы Ту-144 самолетын карадылар. Югары тизлектә очарга күнеккән ир-егетләр белән экскурсиягә Илдар Сафиуллин да барды. Бу Казанның авиация институты каршындагы инженерлар әзерләүче лицей-интернат. Анда Россиянең төрле төбәкләреннән килгән 200 якын бала белем ала. Талантлы яшьләр өчен бүген гадәти булмаган көн. Стрижи төркеменә багышлап менә шундый очкыч та ясаганнар. Хәрби самолетлар алар бүген көндә иң авыр техника булып санала. Әбегрәктә инде менә бу пилотажный группа, алар белән аралашу, сөйләшү, аларның фикерләрен белү бик мөһим, бик кызык вакыйга булып күренә. Менә ул атаклы стрижи төркеме очучыларның әлеге уку йорты белән танышуы очраклыгына түгел, бу лицейда булачак авиация инженерлары белем ала. Алар кунакларга үзләренең хезмәтләрен тәкъдим итте. Моның фәндәге җитди адам икәнен яхшы аңлыйлар. WorldSkills һәм башка конкурслардагы уңышлар усталык турында сөйли. Алга караш яшьләрнең инде үзгәрде. Аларга профессияның инде кыйммәтле якларына карыйлар. Бары тик юрист якларын гына шушындай иҗтимагый эшләрдә юнәлешенә генә эшләмиләр. Беренче чиратта инде кул белән эшләү юнәлешендә хезмәтнең авырлыгының хәзерге вакытта бәясе күтәрелде. Очучылар мондагы укыту базасына югары бәя бирде. Сергей Осяйкин, стрижи төркеменең капитаны. Ул да әлеге лицей укучыларына өметләр зурдан ди. Это уникальное учебное заведение. Бу үзенчәлекле уку йорты. Монда талантлы укучыларны җыйганнар. Илнең авиация тармагы үсешенә зур өлеш кертерләр дип уйлыйм. Стрижи төркеменең икенче тукталышы КАИ каршындагы легендар очкыч. Алар инде суперпрофессионаллар, летчиклар арасында караганда алар безнең илдә иң әйбәт летчиклар инде. Данлыклы Ту-144 очкычы Казанның үзенә күрә горурлык билгесе булган символы булып тора. Бүгенге вакытта ул музей вазифасын башкара. Инде бүген Казанга килгән данлыклы стрижи командасы әлеге экспонат белән танышмыйча кала алмады. Күргәнебезчә, алар бик теләп аның канатында фотога төшәләр. Инде бик тиздән атаклы команда һавада үзләренең осталыкларын күрсәтәчәк. Ту-144нең ишенә әлегә бөтен кешендә кертмиләр. Бу очракта кунаклар искәрмә. Югары тизлектәге очкычларда йөрүчеләр әлеге техниканы зур казаныш дип атай. Этот самолет это вершина производственной мощности. Бу очкычка карагач Советлар Союзының сәнәгатьтәге куәтен күрәсең һәм горурланып барлыкка килә. Хәзер мондай тавыш тизлегеннән дә җитезрәк оча торган пассажир лайнерлары дөньяда кулланылышта юк. Бу атнада 25 июль көнне пилотлар Казан өстенә күтәреләчәк. Алар күркәм гадәт буенча мин күкне сайлыйм дигән авиация тамашасында катнашырга җыена. Ул шимбә көнне 15 сәгатьтә башлана. Илдар Сафиуллин, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Казанның милли мәдәни үзәге нинди булачак? Элекеге Ленин мемориалы шәһәр яшьләрен җәлеп итә алырмы? Бу хакта тулырак Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Казан Кремле янында җир казыганда эшчеләр борынгы йорт нигезенә юлыккан. Шунда ук табылды хакында республиканың мәдәни мирас объектларын саклау комитетына хәбәр итәләр. Хәзер аның нинди бинаныкы булуын ачыклыйлар. Бу урында нинди тарихи йортлар булган соң, йорт нигезе нинди серләрне саклый? Рания Абдрахманова тарих эзләре буйлап. Монда 20-нче гасыр башы, 19-ның гасыр ахыры
Стена фрагменты. Моны кирпич арасындагы окшар эретмәсеннән чамалап була, чөнки узган гасыр башы өчен ул гадәти хәлдә археологлар. Бу стенаның бер кичкенә генә фрагменты. Зур археологик изысканиялар булса, аны, конечно, әйтеп була. Бинаның формасы, размерлары. Монда бу бинаның аскы өлеше. Цокольный этаж дип әйтсәм була инде. Шуны гына әйтеп була. Әлеге фундаментны җир казыган вакытта Главтодортранс хезмәткәрләре тапкан. Нигезгә юлыккач бу урында казу эшләре тукталып тора. Сейчас разрешение получено и работы продолжаются. Хәзер бу участокта кабат җир казу өчен рөхсәт бирделәр инде, әмма шуны әйтәсем килә, юл эшләре археологик эзләнүләргә комачауламый. Эшчеләр казыган траншея 2 метр тирәсе тирәнлектә һәм күргәнегез аның иске катламнары кым белән туфрактан гыйбарәт. Ә менә бу өлеше 1 метр тирәсе. Әле урында булган бина калдыклары, менә аның бетоннары да хәтта күренеп тора. Ягъни 1000 еллык мәйданын ясаганда 21 гасыр башында биредә булган биналарны сүткәннәр дә, җимереп өстеннән трактор белән тигезләгәннәр һәм иң иске катламга туфрак җәйгәннәр. Күп еллар элек бу урын түбәнлек саналган. Булак Казан суга тоташ булган, язын су баскан. Алай гына да түгел, монда борынгы һәм урта гасырларда ук халык яшәгәнлеге билгеле. Казанның үзәк өлешендә археологик катламнар алар дәүләт тарафыннан саклана. Бүген шундый 400 гектар мәйдан бар, өйрәнелгән өлеше күләме 1%-тан да аз ди белгечләр. Шуңа монда фундамент табылу аптырарлык хәл түгел икән. Безнең хәзер бара чагыштырмачы анализ, картографик материалларны эзләнү процессларын без алдагы көннәрдә үзебез өчен фәнни ниндидер аңлау, нинди йорт кайсы вакытында сөргән төгәлрәк әйтәләр. Әлегә төзүчеләр белән мәдәни мирас объектларын саклау комитеты белән тыгыз эш алып барыла. Монда археологик эзләнүләр дәвам итәчәк. Рания Абдрахманова, Рәмзил Гарипов, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы. Аларның мәчетендә манара бер кайчан да киселмәгән, ул хәзер матур архитектура һәйкәле. Күкмара районының Әсән елгы авылы бүген ничек яши? Бу хакта иртәгә көндезге 12нче яртыда татарлар тапшыруында карагыз. 400 елдан артыграк булырга мөмкин авылның тарихы. Әлеге сәгатькә менә шулар иде. Уңышлар сезгә һәм иң мөһиме, сәламәт булыгыз. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Иңелек сезнең игътибарыгызга файдалы мәгълүмат. Данил Мастер белән бергә барлык нечкәлекләрне исәпкә алып, җиренә җиткереп эшләнелгән аш бүлмәсе ясагыз. Кухняның 3D проекты китереп бирү һәм урнаштыру бүлеккә Казан шәһәре Восстание урамы 23-нче йорт, телефон 267-166. Данил Мастерга һәр клиенты кадерле. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгыш Бөгелмә, Баулы, Азнакайда көн дәвамында яңгыр явачак. Кичкә таба кими. Республикабызның кайбер районнарында яшенле яңгыр яву көтелә. Яшен вакытында көчле җил көньяктан көнбатышка юнәлешен үзгәртүчән. Температура үзгәрми диярлек төньяк көнчыгышта 22 градус җылы. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Минзәлә, Менделеевскта иртәнге һәм төнге сәгатьләрдә коеп яңгыр явачак. Салкын атмосфера тәэсирендә ял көннәрендә температура 1 градуска төшә. Шулай да монда һава торышы озакка сузылмый кабат җылыта дип фаразлый синоптиклар. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта төнләвак яңгыр явачак. Ә менә көндез һава шартлары уңай саклана. Җил дә көньяктан уртача тизлектә исә. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәледә алмашынучан булытлы һава, явым-төшемнәрсез. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта урыны белән бераз яңгыр явачак. Температура 24 градус. Һава торышы нинди булса да, кояш нурлары үткәрергә күңел тәрәзәләре ачык булырга тиеш ди акыл ияләре. Доктор Оз федераль челтәр медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм итә. 10 ел дәвамында клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 10 меңгә якын очрак операциядан башка ярдәм ителгән. Яхшы протез читтә торсын. Бу буыннарны операциясыз дәвалау технологияләр авторы Оксана Кузина сүзләре. Үз пациентларыбызга без катлаулы операция ясатып дәвалануны киңәш итмибез. Бары бер укол артрозның соңгы стадиясендә һәм некроз вакытында авырткан буынны саклап калырга мөмкинлек бирә. Доктор Остка килегез. Теләсә кайсы яшьтә дә буынны тернәкләндерергә мөмкин икәненә инанырсыз. Иртәнге сәгатьләрдә баш калабыз Казанда аяз һава көтелә. Көндез болытлы, 24 градуска кадәр җылы. Көньяк көнбатыштан талган җил. Атмосфера басымы теркемеш баганасының 755 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 53%. Җирнең магнит кара тыныч. Бүгенгә менә шулар. Сау булыгыз.